Hayırlı gün, hürmetli etiyeniler, ülkenler, Кукма района халкы, хөрмәтле җәмәгать. Добрый день, уважаемые жители Кукмарского района, работники системы образования, родители и дорогие наши дети. Сегодня в непростое для страны время мы занимаемся самым ответственным делом – обучением и воспитанием наших детей. Система образования, методика обучения в последние недели претерпела серьезные изменения. Вся Россия перешла на обучение с использованием дистанционных технологий и электронных ресурсов. Педагогу, привыкшему видеть глаза детей, чувствовать его состояние, душевные переживания, сегодня приходится смотреть на монитор и вести урок, кружковую работу. Учителю сегодня очень тяжело, потому что он не всегда уверен, понял ли его ученик, смог ли он донести то, что хотел. К тому же, приспосабливаясь к реальным условиям жизни семьи, вынуждены иногда сидеть за монитором компьютера с 8 часов утра до поздней ночи. В то же время учителю надо готовить электронные ресурсы для следующих уроков, занятий. В этом плане администрациями школ, учреждениями дополнительного образования, педагогами района заранее проделана большая работа по подготовке электронных ресурсов. Все это помогло систематизировать работу и без серьезных проблем организовать дистанционное обучение. Бүгінгі күн вазғият талап еткенше біз оқытушылар һәм әтиәниләр бүгінгі күнде дистанцион рәвештә оқуны дәвам итәбез. Дистанцион, ягъни читтән торып оқуны тормышка ашыру максатыннан иң беренче чиратта мәктәбебездә интернет уку мәйданчыгы булдырдык. Бу иң беренче чиратта килеп туарга мөмкин булган техник сәбәпләрне шикләтеп үтәргә мөмкинлек бирә. Чөнки бүгенге көндә Россия күләмендәге күп кенә интернет платформаларда бөтен ил халкы эшли. Бу әлбәттә иң беренче чиратта интернетның эленеп калуына китерергә мөмкин. Шуны да әйтеп үтәргә кирәк, мәктәбебезнең һәрбер укучысы Россия күләмендәге интернет платформаларга тоташтырылган, әлеге платформаларда укулар бара. Әмма ни генә дисәң дә, җанлы әңгәмә, күзгә күз карап аралашусыз булмый. Моның өчен без Zoom технологиясыннан файдаланабыз. Әлеге платформаларның һәммәсе дә әтиәниләр, балалар белән кире элемтә урнаштыру өчен бик тә уңайлы. Хәерле көн укучылар, мине барыгыз да ишетәме икән? Зәйнәп, микрофонны кабызып җибәрсәң. Ишетеләме? Ишетелә. Бөтенебез ишетте. Димәк, хәзер әгәр дә бөтенебез дә безне ишетә икән, бүгенге мәсьәләләрне карауны дәвам итәрбез. Презентациягә мин мәсьәләләрне чыгарам. Беренче мәсьәлә. Әйдәгез, игътибар белән карыйк әле беренче мәсьәләне. Шундыйрак мәсьәлә безнең. Илназ, нәрсә табарга кирәк әлеге мәсьәләдә? Ускорение табасың. Ниндирәк формула белән табабыз без аны? Ускорение в первые минус нулевое деление на времяга табабыз. Да безнең минус 4 метр секунд квадрат чыкты. Димәк, әлеге мәсьәләне Илназ әйткән формула белән хәзер исәпләп карыйбыз, җавабын табып карыйбыз. Безнең беренче тизлек ул 10 метр секунд, икенчесе минус 10 иде. Формулага соннарны куеп эшләгәннән соң җавап безнең сез әйткәнчә минус 4 метр секунд квадрат чыкты. Дистанцион уку технология яктан кызык инде ул. Без егыларга да электән шулай әзерләнәбез. Әмма көн сайын классташларны күреп күзгә күз аралашуга җитми. Укучылар белән аралашуга җитми. Дистанцион укулар үзе уңайлы. Әмма көне буе компьютер артында утырып, сәламәтлекләренә генә зыян килмәсен дип куркабыз. Особенно сложно родителям, у кого дети учатся в начальных классах, многодетным семьям. В дистанционном обучении родитель – это главный человек, кто рядом с учеником. Берничә көн элек дистанцион уку башланып китте балаларның. Бу онлайн дәресләр балаларга бик ошый. Алар аны көтү балалар бик зарыгып, укытучы белән әңгәмәгә керәләр, бик актив катнашалар. Башлангыч сыйныф укучылары өчен игътибар күбрәк кирәк әлбәттә.
Без менә мәсәлән, безнең башлангыч укучысы булгаштан, без көне буе дәресләрне бергә хәзерлибез инде. Шуңа күрә вакыт бик күп уза. Онлайн дәресләр бик ошый, ләкин мәктәпкә барып, үз иптәшләре белән очрашып, йөрүгә җитми инде. Хорошо, кто меня видит и слышит, поднимите руку. Тогда начнем наш урок. На прошлом уроке мы говорили о переносе слов. Правильно, молодец. На экране записаны слова. Найдите лишнее слово в каждой группе слов и скажите, почему это слово лишнее. Итак, даны слова: доска, карандаш, мел, линейка, книга. Раник у нас поднимает руку. Раник, как ты думаешь, какое слово лишнее? Мел, Почему это слово лишнее? потому что оно односложное слово, его нельзя переносить. Для проведения своих онлайн-уроков я использую платформу Zoom. Эта платформа отлично подходит для проведения онлайн-уроков в начальных классах, так как поддерживается видео и аудиосвязь с каждым учеником. Мои ученики с удовольствием работают на уроке и каждый день с нетерпением ждут моих онлайн-уроков. Желаю всем крепкого здоровья, благополучия, терпения. Если мы будем вместе, все преодолеем и выполним поставленные перед системой образования Кукмарского района задачи. Наши дети достойно закончат учебный год, покажут высокие результаты на ОГЭ, ЕГЭ. Хөрмәтле мәгариф хезмәткәрләре, әтиәниләр, кадерле балалар, шушы җаваплы чорда вазгыятьне дөрес аңлап, бердәм булып, сыйфатлы белем алуны оештыруда бердәмлегегез өчен тагын бер кат бик зур рәхмәт. Барыгызга да исәнлек, саулык, гаилә иминлеге, уңышлар теләп калам.